Сәлам, дуслар. Бүгенге тапшыруның беренче ике сәламын Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Әлфия Рөстәмовна Зеленкова хөрмәтенә юллыйбыз. Аны матур туган көне белән бер туган абыйсы Рамил Ринатович, кайнапасы Розалия Равильевна, яраткан эне Илназ, сеңеле Азалия, кодагысы Румия Юнусовна, кызлары Руфия, Гөлсинә гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан сеңелем, бүген синең матур туган көнең. Язмыш шулай эшләде ки, бу дөньяда без бары икәү генә якын кешеләр калдык. Туган авылыбызда йортыбыз ябык, өйдә кызганычка каршы утлар янмый. Тик безнең йөрәкләрдә мәңге сүнмәс туганлык хисләре янсын иде. Әлфиян, сезнең гаиләгә килен булып төшүемә 15 елдан артык була инде, дип дәвам итә Розалия хатны. Килгән көннән бирле без бер туган апа-сеңелләр сыман тату, матур гомер итәбез. Рәхмәт сиңа, гомердә дә авыр сүз әйтеп рәнҗетмәгәнең өчен. Алдада Раббым бу бер көнлек дөньяның кадерләрен белеп, җир астыннан юллар булмавын онытмыйча, бер-беребезне ешрак күреп яшик. Якыныбыз, туган көн котлаулары белән бер рәттән без сиңа олы исәнлек, саулык, бетмәс төкәнмәс бәхет телибез. Бар хыялларың тормышка ашып, балаларыңның бәхетенә куанып, мәхәббәткә, хөрмәткә төренеп яшә. Сеңелемнең туган көне, шын бәйрәм гаиләбездә. Шатлана олы, кечебез, куана һәммәбездә. Олы шатлык телибез без. Язмышың матур булсын, бүген табыннар артына бары якыннарың тулсын. Онтылмаслык бәйрәм синең, күзләреңдә шатлыгың, булсын синең якын дустың, какшамаслык саулыгың. Байлыгы да ул җитәрлек булсын тормыш юлында, гомердә онытмый яшә, бәхет ул үз кулыңда. Кадерле Әлфия, бер туган абыең гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм алар сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Без бер карыныда яралганыбыз, ата-әсән авыны күргәнебез, бер икмәкне бүлеп ашаганыбыз, бергә илап, бергә күлгәнебез. Бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыктарды бергә тойганыбыз. Бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыктарды бергә тойганыбыз. Бер туганың өсөн яна тауы, кәмһен үтип уйлай кайгылар, югалтмайык зинһар тугандарды. Бынан да зур ниндәй кайгы бар. Бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып, шатлык
баштарды бірге тойғанымыз. Ни бохала бітпес бір туғанымыз. Әлфия Рөстәмовна Зеленкова хөрмәтенә юлланган безнең почтада тагын бер котлау хаты бар. Ерак Мәскәү шәһәреннән дусты Гөлия Рәшитовна Султанова гаиләсе белән аны кайнар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерә. Дуслар дигән кешеләр алары бик санаулы була тормышта. Минем бәхетемә шундыйларның берсе Әлфиям бар. Еракларда бер-беребездән яшәсәк тә, без көн сайын язышып, шалтыратышып, хәлләр белешеп торабыз. Бер-беребезнең шатлыгына чын күңелдән куанабыз, кайгыларны уртак бүләбез. Әлфия ул электән үк бик максатчан иде. Алдына куйган ниятенә ирешмичә туктарга уйламый да иде ул. Бүген дә шундый булып калды. Яраткан тормыш иптәше белән 2 күркле балалар тәрбияләп үстереп, матур гына гомер итеп киләләр. Якыным минем, бүген синең гомер бәйрәмең. Чын күңелдән сине ихластан котлап, дөньяның бар изге теләкләрен телим. Бәхетле бул. Синең бәхетле икәнеңне белеп, мин дә шатланып яшим. Дустым минем алтын кеше. Андылар юктыр бүтән. Йөзе генә түгел, хылкы аның шундый ук күркәм. Серләремне саклый белә, алтын киңәшләр бирә, юк бардан да сәбәп табып, кәеф күтәреп көлә. Хөрмәт итәм дустымны мин, үлеп аны яратам. Әгәр сагышларым булса шалтыратып таратам. Кирәк сүзен таба ала, иркәләп кышып ала. Дуслар төрле вакытта ул якыннар булып кала. Котлым туган көне белән, илтәм чәчәк бәйләме. Котлы булсын, матур булсын Әлфиямның бәйрәме. Кадерле Әлфия Рөстәмовна, якын дустыгыз Гөлия Рәшитовна Султанова гаиләсе белән котлау сүзләрен дәвам итеп, бүләккә җыр юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән, атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, без